Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хайырлы иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмендинова. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Ситсы туй спектакле. 4 яшь пар үзләренең Ситсы туйлары көнендә көтмәгәндә аерылышыр дәрәҗәгә җитә. Һәр гаиләнең үз нечкәлекләре, каршылыклары һәм сынаулары. Ни өчен бер-берсен яраткан парлар кинәт кенә аңлаша алмый башлый. Бу турыда спектакльне карап белерсез. Бүгенге көндә менә 50% пар тиз арада аерыла икән. Гаилә дип дөнья куа, ләкин менә ул игътибарга вакыты калмагач, ни шуртыма мин ул алтын читтек. Кәрим Тинчурин театрында «Аферист» спектакле. Спектакльдәге вакыйгалар кечкенә генә Камышлау шәһәрендә бара. Биредә барлык җитәкче вазифалары кешенең сәләтенә, казанышларына карап түгел, туганлык буенча бүленгән. Көтмәгәндә шәһәргә тикшерү белән прокурор килә һәм кызыклы вакыйгаларга топ була. Рассам Луиза Фатхетдинованың «Гөлханә чәчәкләр йорты» дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Биредә чигелгән намазлык, шамаил дини картиналар. 40 өчен тышлыклар тәкъдим ителгән. Күргәзмә 11 февральгә кадәр дәвам итә. Легендар җырчы Әлфия Абзалова исемендәге музейга чакырабыз. Әлеге музейның һәр почмагы легендар җырчыны искә төшерә. Ишектән килеп керүгә үк Әлфия Абзалова җырлары яңгырый. Биредә шәхеснең костюмнарын күреп, иҗат юлы белән тагын да якынрак танышырга мөмкин. Бүтән секрәләр әйтәләр. Беләсезме, монда әллә нинди энергетика. Шул хәтлек толы әнинең күлмәкләреннән, монда бит артефактлары. Күрәсез, 5 төрле күлмәкләре, соңгы 10 ел сәхнәдә эшләгән күлмәкләре. Хәзинә милли сәнгать галереясында Кытай рассамы Лулинның «Урманның икенче ягы» исемле күргәзмәсе дәвам итә. Рассам табигать аша кешенең эчке дөньясын чагылдыра. Әлмәт Татар дәүләт драма театрына рәхим итегез. 18 гыйнвар көнне биредә «Сөюнең соңгы бүләге» дип исемләнгән спектакль уйнала. 4 ел элек хуҗабикә олы кызын югалта. Һәм шул көннән үк ул үз тормышын да, гаиләсен дә кара хәсрәткә терә. Әлеге тарих нәрсә белән тәмамланыр? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Казанда урнашкан Каюм Насыйри музее да үзенә чакыра. Каюм Насыйри күпкырлы шәхес, тарихчы, тел белгече, язучы, мәгърифәтче. Музей 2002 елда ишекләрен ача. Экспозицияның нигезен басма, кул язма һәм эпистольләр чыганаклар тәшкил итә. Биредә шулай галим язган китаплар, шәхси архивтан алынган фото, сурәтләр күрергә мөмкин. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмендинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.